Шәриф Камал. Кычкырыш. Хикәя. Авылда ахшам намазыннан чыктылар. Кышның элекке карлары югарыдан җансыз күбәләкләр коелган төсле әкренләп ява. Бер дә хәрәкәтсез генә җиргә сырыша, җирне каплый иделәр. Картлар урам буенча йомшак кар ерып, дәшми-тынмый гына өйләренә кайталар. Һич кайда шылт иткән тавыш юк. Моңлы бер тынлык хөкем сөрә иде. Вәли карт намаздан кайтышлый үз өенә кермичә, бер туган агасы Сайфулла картка үтте. Алар ике агай әнә берәр ай элек юк кына бер сүз өстендә кычкырышып, бер-берсенә йөрешми башлаган иделәр. Сайфулла карт түр буена сузылган көе югары карап ята иде. Энесе Вәли карт килеп керде. Кыска гына саулык исәнлек сораштылар. Өйдә ут яндырылды. Сайфулла бабай таза гәүдәле, кызыл чырайлы, бөкрерәк борынлы, яше 70-ләр тирәсендә бер кеше иде. Күп сүзле кеше түгел, үзе вә үзенең эшләгән эшләре, егетлекләре турысында сөйли башласа гына күбрәк сөйләп китә иде. Аның энесе Вәли карт нык гәүдәле, ләкин сары чырайлы вә үзе дә бөкрерәк һәм күп сөйләүчән. Тик шунысы бар, ул бер дә үзенең егетлекләрен сөйләмичә, һаман кешеләрдән зарлана һәм дә кешегә бәйләнә, кеше эшен бер дә яратмый. Шуның өчен агалы-энеле дә күп вакытта аралары бозылып, үпкәләшеп йөри иделәр. Бу тегенең эшләрен читли, кешеләргә булган мөгамәләсен яратмый сөйли, теге аны күтәрми, ачуы килә. Менә китә дә кычкырыш. Бу көннәрдә мәчеттә күренмисең, әйтәм хәлсезләнеп китеп ятам икән, диде Вәли карт. Юк булай, Аллага шөкер, тегеле әллә ничек, азрак аркам өшегән төсле. Картлык кына дисәнә, әй картлык, картлык, акты гомерләр. Әле бер көн генә өйләдән чыгышлый Госманга кергән идем. Күзләрен чипелдәтеп трубка тартып утыра. Картайдык инде, дидем Усман ага. Безгә бу эшләр килешми. Сиңа да инде трубканы ташларга вакыт. Адәмнәрдән оялмыйсың, ичмасам Алладан куркырга кирәк иде. Базарга бардыңмы, эчеп исереп кайтасың, улың белән киленеңә бәйләнә башлыйсың. Әй Госман, Госман, оят сиңа, оят, дидем. Туры юлга күнегергә вакыт инде. Шуннан тотынмасынмы йөрәкләнергә, тотынмасынмы гайрәтләнергә, кай җирен кышый, эттән алып эткә салып ташлады үземне. Менә син кешенең файдасына сөйлә, аптырарлык бит. Син сөйлисең хаклыкны, ә кешеләр аны дошманлыкка үрә. Хәтереңдәдер Җәй башы, Юскай малайлары нишләделәр үземне. Ике атна көннән көнгә урынымнан кузгала алмый яттым. Ни өчен диген? Сөйләмә хаклыкны. Күрә торып инде ничек әйтмичә чыдарга кирәк. Карыйм, булар ярты саженнән артык кеше җиренә кереп сукалаганнар. Әй энем, сез булай нишлисез, дидем. Алланың берлегенә, пәйгамбәрнең хаклыгына ышанамсыз? Күрә торып кеше җиренә, кеше хакына керәсез. Аз гына оят, намус дигән нәрсәне беләмсез? Шулай гына дигән идем, ах син карт фәрән дә карт дигән, син безне өйрәтергә килдең икән дип, аяк астка салып, тибеп ярты җанымны алдылар кыйнап. Сайфулла карт кызганган сыман чырай белән энесенең сүзләрен тыңлап торды да, Вәли, сиңа да нигә кирәк соң кеше эшенә катнашырга, диде. Әнә ул вакыт халык сине гаепләде бит. Күбесе шулай кирәк, кешеләр эшенә тыгылып йөрмәсен дип сөйләп йөрделәр. Менә шуңа аптырыйм да бит мин. Әгәр мин хәлем алып та аларны шунда бик шәп үзем ваткан булса идем, халык һичшиксез менә рәхмәт, афарин бу бабайга, мондый ташландыкларны шулай гына гакылга куя аласыңмы, юкмы дип сөйләп йөрер иделәр. Кешеләр бит хаклыкны һәрвакыт көч вә йодрык янында күрәселәре килә. Барлык бәлә дә бит шунда. Бер көн әле теге Йомагыл хатынына кергән идем, кыямәт куптарып киленнәрен орыша. Кайдан бу хәтле ярамаган усал сүз таба, йылан кебек зәһәрен чәчә дә тора нәгъләт. Ике килене мескеннәр ике читтә яшьләренә тыгынып тик каранып торалар. Бик ачуым килде. Әй Райхан, Райхан, дидем. Аз гына Алладан куркамсың. Бу хәтле кеше рәнҗетергә, кеше каны эчәргә оялмыйсың. Оятсыз икән син, кара йөз. Алладан курык, адәмнән оял, дим. Шулай гына әйтергә өлгергән идем, табагачы белән шак иттереп башыма берне кундырып җибәрде. Син имеш минем киленнәремә вәсвәсә бирергә килдең икән монда. Чыккан бул карт дуңгыз, күземә күренмә, карт боргыч ди. Мин чыгарга, ул мине аягы белән дә, кулы белән бетерә мин сиңа әйтим, җилкәгә дә тез аска. Ике көн иңсәләрем чатнап, хәтта ки намазга да чыга алмадым. Соңыннан тирә күршеләргә Вәли карт үземә кул сала башлады да, кыйнап чыгардым дип сөйләп йөри икән. Менә мәлгун, Ходай ярган нәрсә нинди бит ул. Уңайсыз шул, диде Сайфулла. Вәли нихәтле эш фикере белән сөйләсә дә, агасы салкын кан белән иренеп кенә тыңлый иде. Шул арада өстәлгә самавар кертеп куйдылар. Сайфулла карт чынаяклар рәтләп маташа иде, Вәли тагын сүз башлады. Ничек әле ул сезнең киленегез белән эшегез, диде. Ничек дип әйтергә, шулай бер көе, ул килми, без әйберләрен бирмибез. Әник әйберләрен бирмисез. Ансы инде безнең эш, килсен, торсын, нәрсәгә әйберләрен бирергә. Оят белергә кирәк, абый, оят, Алла бар. Алладан курку тиеш. Ничә мәртәбә кыйнап сүрдегез ич аны. Хәзер инде килсен торсын имеш. Әгәр ул килмәй, килергә мөмкинлек тапмый, килсә дә тора алмый икән, шунда аның әйберләрен басып калырга тиеш буламыни? Ул ничә мәртәбә килеп тә тора алмый китте ич. Улың кайткач та бик яхшы әйтмәс бу эшеңә, абый. Эх, абый, абый. Сайфулла карт чыраен бозып, син кардәш монда өйрәтергә килмә, мин синнән башка да үз эшләремне бик яхшы беләм. Тик кенә утырсаң, менә яхшылап чәй эчәрбез. Күп сөйләнәсең икән, ул вакыт тагын килеш алмыйбыз, диде.
Вәли аның сүзен бүлеп, «Оял абый болай итенергә», диде. «Бер мәртәбә көзгегә кара да чыраеңны, сакалыңны күр. Кабер якасына килгәнсең бит инде. Күпме генә торырмын дип исәплисең? Кеше каны эчәргә Алладан курык. Намуссыз син, исәп юк синдә». Сәйфулла картның битләре кызарды, куллары калтырый башлады. Урыныннан сикереп торды да, элек барып ишек ачты, аннан соң кулы белән күрсәтеп, «Вәли, менә юл, әнә теге ишек, чык әйдә. Бер минут торма күз алдымда, күземә күренмә, чык әйдә. Йөзең белән йөзтүбән каплан җәһәннәмгә хәтле. Эзең булмасын монда», дип бар куәте белән кычкыра башлады. Вәли карт урамга чыкты. Кар һаман әкренләп ява. Авыл эчендә бер-ике җирдә нигәдер этләр өрә иде. Ике якта кечкенә генә тәрәзәләрдән тамызык кына кызгылт утлар күренеп, урамга бертөрле моң ва күңелсезлек биреп тора иделәр. Каршыда зиратлар тавында каен агачлары да муеннарын бөгеп, гүя кайгырып, фикергә калып тора иделәр. Зират тавы буенда мәетләр дә, гүя кәфеннәре белән торганнар да, бармакларын авызларына кабып уйга чумганнар иде. Вәли карт башын түбән салып, урам уртасыннан бик әкрен генә өенә кайта. Үткән заманнар, яшь чаклары, кабердә ята торган ата-анасы, туганнары аның күз алдына киләләр. Гүя алар аны кызганалар, Сәйфуллага рәнҗиләр, үпкәлиләр. Ул еламаска тырыша иде, ләкин ихтыярсыз авызы ершаеп китте. «Әй, абый, абый, хаклыкны әйткән өчен үз кардәшеңне шулай тибеп чыгаралармыни?» диде дә, кайнар яшь белән үксеп-үксеп елый башлады.